То есть вместе держи вот так. Рамка, да? Вот так и двигай вместе. Искезәйдәге яшьләр үзәгенең буш торганы юк, бигрәк тә балаларның каникул чорында биредә җанлылык. Агач белән эшләү түгәрәген укучылар аеруча үз итә. Агач эшенә кызыксыну уяту өчен үз эшенә бар күңелен биргән укытучы да булу кирәк бит. Җитәкчеләре Юрий Никорыснов шундыйлардан. Түгәрәккә малайлар гына түгел, кызлар да бик теләп йөри. Биредә шулай ук кызлар өчен оста куллар түгәрәге эшли. Җитәкчеләре Валентина Семенова белән кулланылмаган әйберләргә икенче сулыш өреп, матурлык ясыйлар. Гади генә җептән дә оригиналь эшләнмәләр әзерләгәннәр. Без кызлар белән күп нәрсәләр ясыйбыз. Дежуттан ясыйбыз, җипләрдән ясыйбыз, природный материалдан төрле әйберләр. Өйне бизәр өчен шундый әйберләр ясыйбыз. Ларны өйне бизәргә була. Шулай кулланырга була, әйберләр дә савытлар, мәсәлән, менә савытлар да әйбер салырга була. Үзәктә укучылар өчен туризм түгәрәге дә оештырылган. Биредә малайлар, кызлар үзләрен туризмның күп төрендә сынап карый. Тауга менәргә, шул ук вакытта компас белән эшләргә, палатка төзергә дә өйрәнәләр. Одилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.